Эфирда Татарстан хабарлары программасының төп чыгарылышы, студияда Фәнис Камал, исәнмесез. Яршалыда килеп чыккан фаҗига сәбәпләрен ачыклау дәвам итә. Бүген йортта көне буе тикшерүчеләр һәм төзүчеләр эшләде. Беренчеләре фаҗиганың сәбәпләрен ачыклый, икенчеләре фатирларны хәрабәләрдән арындыра. Исегезгә төшерәбез, кичә 5 тулып 15 минутта яңгыраган шартлау 22 яшьлек кызның гомерен өзде, тагын 4 кеше зыян күрде. Бүген йортта яшәүчеләрне фатирларга кереп, әйберләрне алырга рөхсәт итәләр. Шулай ук тикшерү комитеты килеп чыккан хәлнең берничә сәбәбе каралуы турында да белдерде. Чаллыдан Рания Абдрахманова. Без бөтенебездә идек. Шартлаудан иң зур зыян күргән фатирларның берсе Ивановларныкы. Хәзер эш бүлмәнең икесе урынында бушлык. Шартлау вакытында өйдә 11 һәм 17 яшьлек уллары булган. Алар хәзер хастаханәдә. Өлкән малайның хәле авыр, берничә җирдән сөякләре сынган, кече уллары җиңелчәрәк тән җәрәхәтләре алган. Ул Чаллының балалар клиник үзәгендә әнисе белән ята. Мин залдайым, телевизор карап ятаем. Хатын бәләкәй белән кухняда, зурысы чәй тотып спальня кирпиткәне и примерно 10 минуттан соң, 15 минуттан соң хлопок и все. Хотел старшего как бы помочь там вылезти. Кричал, он мне ответил, говорит, папа, говорит, все нормально, просто меня прижало. Во время взрыва девочки были в комнате с мамой, там выбило окна. Мария Борисова күрше подъезда яшәгән шартлау дулкыны аның фатирында тәрәзәләрне вата, диварларны яра. Бу вакытта ул эштә булган. Мне позвонила дочь старшая. Кызым шалтыратты, тиз генә кайттым да аларны урамга алып чыктым. Бүген тикшерүчеләр белән бергә фатирыма кереп әйберләрне җыйдым. Әлегә күршеләрдә яшибез. Яршалының бу йортында газ кичә 5 тулып киткәч шартлады. Ул шуның кадәр көчле була ки, 4-5 катларда 6 фатир юкка чыга. Остановка бит, плита төшеп ярылган бит инде күпме. Бер кеше булмады шунда. Гомер бетмәгән кемнеңдер. Шушында без конца менә остановка менә газель. Газельне битерә бөтенне. Ишетелде. Шартлау тавышы ишетелде инде. Ишереп төшәдем дип торабыз. Баланы садикка алырга киттек дустыбыз белән. И шул вакытта хлопок сильный. Нәрсәдер катты шартлады дип уйладым инде, потому что ерактан ишетелгәч, анда бөтен машиналар сигнализация эшләде бит инде уже. Үземдә шаккатым, балалар белән әле шушыннан йөри торган идек. Эштән кайтабыз бит инде, менә төрле шак була име, кемнең нәрсә күрәсен дә белмәй, Аллам сакласын. Куркыныч бит ул. Бер секундта күз йомганчы күз ачып, бер нәрсә юк, синең тормыш иткән. Сүзең юк булса. Прям человек сладкий. Шартлау булганга инде бер тәүлек вакыт узса да, Яршаллы халкы әле һаман да аңына килә алмый мондый хәлне үз күзләребез белән беренче тапкыр күрүебез диләр. Шуңа күрә комплекс каршысыннан кеше эзелми. Улар да җимереклекләрне җыюны дәвам итәләр. Күргәнегезчә, юлны шартлаудан соңгы пыяла һәм бетон калдыкларыннан чистартканнар инде хәзерге вакытта зур бетон плитәләрне җыештыралар. Газ шартлаган подъездда, аның янәшәсендәге 10-нчы һәм 12-нче подъездда яшәүчеләрне Яршалыдагы кунакханәләрнең берсенә урнаштырганнар. Гадәттән тыш хәлләр комиссиясе утырышыннан соң калганнарга өйләренә кайтырга рөхсәт ителә. Фатирларында газ, ут һәм җылылыкны өзмәгәннәр. В настоящее время организована поддержка для пострадавших граждан, определяется ущерб. Хәзер зыян күләме исәпләнә. Шартлау булган фатирның күршесендәге подъездларга керергә ярыймы икәнлеге тикшерелә. Әлегә газ шартлаган йортта тикшерүчеләр эшли. Алар проектлаучы экспертларга бу урынга керергә рөхсәт биргәч, техник тикшерү үткәреләчәк. Шартлау килеп чыккан фатирда 70 яшьлек ир-ат үзе генә яшәгән. Ул спиртлы эчемлекләр еш куллану сәбәпле наркологта исәптә торган. 2010 елда ул үз фатирыннан газны өздертә. Шуңа күрә торбага тимердән эшләнгән махсус бик куеп калдыралар. Моның фаҗигагә бәйлелеге бармы? Моны хәзер тикшерүчеләр ачыклый. Алар бүген әлеге хәлнең берничә сәбәбен атады. Шартлау я газ белән тәэмин иткәндә сыйфатсыз хезмәт күрсәтү, яисә газ җайланмасын дөрес файдаланмау сәбәпле килеп чыккан булырга мөмкин. Посмотреть то оборудование, которое имеется в центре. Шартлау килеп чыккан бүлмәне җентекләп тикшерәчәкбез. Бәлки берәр җиһаз, җайланма кисәкләре калгандыр. Әлеге ирнең газны законсыз төстә куллануына дәлил булырлык предметлар таба алырбыз бәлки. Барлык фаразлар буенча тулы тикшерү үткәреләчәк. 11 ел буе зәңгәр ягулык булмаган фатирда газ шартлый аламы? Тимер бик куелган очракта аны кеше үзе алырга, шулай итеп зәңгәр ягулыкны яңадан тоташтырырга мөмкинме? Бу сорауларны без белгечләргә бирдек. Любое газовое оборудование. Газ җайланмасына кеше үз белдеге белән кагылырга тиеш түгел. Бу фаҗигагә китерергә мөмкин. Кызганы җавапсыз фатир хуҗалары да бар. Алар өзеп куелган газны үз белдеге белән тоташтыра һәм аяныш хәлләр кабатланып тора. Фаҗига урынында эш дәвам итә. Бүген кич монда яшәүчеләр белән шәһәр хакимияте вәкилләре очрашты. Сүз аларга ярдәм, эш планы турында бара. Яршалыдан Рания Абдрахманова, Ленар Хуҗиәхмәтов, Яңа гасыр каналы.
Йорчалыдағы фажиғада хәләк булган 22 яшьлек Аделина Захриева КАМАЗ оешмаларының берсендә эшләгән була. Бүген аның якыннарының авыр кайгысын КАМАЗ җәмгыяте генераль директоры уртаклашты. Аделина автозапчасть КАМАЗ оешмасына эшкә 3 ел элек урнашкан, сентябрьдә генә гади комплектлаучыдан контролер вазифасына күчерелгән була. Хезмәттәшләр аны ачык күңелле, үзенә тартып тора иде дип искалат. КАМАЗ җәмгыяте Аделина Захриева гаиләсенә акчалата ярдәм күрсәтәчәк, аны Йорчалыда иртәгә соңгы юлга озатачаклар. Башкарма комитет җирләү чыгымнарын тулысынча үз өстенә ала. Газ шартлаудан сәламәтлегенә зыян килгән кешеләрнең өчесе хәзер табиблар карамагында 11 яшьлек малай Йорчалының балалар хастаханәсенә күчерелгән. Аның хәле тотрыклы дип бәяләнә, тормышына куркыныч янамый. Тагын 2 зыян күрүчене бүген вертолетта Казанга алып килделәр. 17 яшьлек үсмер балалар клиник хастаханәсендә авыр хәлдә килеш ята. 70 яшьлек ир РКБда шулай ук хәле авыр. Табиблар аларны дәвалау буенча Мәскәү белгечләре белән киңәшләшә. Мы делаем все возможное, чтобы сохранить, во-первых, жизнь, во-вторых, чтобы они не остались инвалидами. Без аларның гомерләрен саклау өчен барысында эшләячәкбез. Озак дәваларга туры киләчәк. Яшүсмернең умырткалыгына да, ышо сөякләренә җитди зыян килгән. Өлкән кешенең тәненең 85% пешкән. Бүген Калининград өлкәсенең Балтийский шәһәрендәге торак йортта да газ шартлаган. Әлеге кадрлардан күренгәнчә, әти-әниләр балаларын 2нче кат тәрәзәсеннән урамга ата. Астауларына йорт янына җыелган кешеләр тотып ала. Бу өйнең 1нче катындагы фатирда янгын чыккан, аның тәрәзәләре ватык. Фаҗига газ баллоны шартлаудан килеп чыккан дигән фараз да бар. Бер кешенең сәламәтлегенә зыян килгән. Бүген шулай ук Мәскәү өлкәсендәге Видное шәһәрендә дә газ шартлый. Гадәттән тыш хәл килеп чыккан фатирда 2 бүлмә арасындагы дивар җимерелгән. Бүген Россиядә коронавирустан үлүчеләр саны буенча тагын антирекорд теркәлде. 1106 кешенең гомере өзелгән. Вирусны 36446 кеше йоктыра. Татарстанда да хәл киеренке, коронавирустан 9 кеше үлгән. Соңгы тәүлектә авыруны 176 кеше йоктырган. Мондый күрсәткечнең пандемия башланганнан бирле булганы юк иде әле. Казаннан кала коронавирусны күпләп йоктыручылар Йорчаллыда теркәлә 26 кеше, Чистайда 27, Саба һәм Зәйдә 6-шар, Әлмәттә 5 кеше. Республикада ковидка каршы вакцинаны бер тәүлек эчендә 15 меңнән артык кеше ясаткан. Роспотребнадзор Чаллыдагы Сара Садыкова исемендәге концерт залы җитәкчеләрен һәм популяр җырчы Хабибның концертын оештыручыларны җаваплылыкка тарткан. Узган елларда әлеге артист автоколада чыгыш ясаган иде. Анда коронавируска каршы санитар таләпләр үтәлмәгән. Зал халык белән шыгрым тулы була. Саклык чараларына һәм халык сәламәтлегенә битараф булган мәдәният йорты җитәкчеләре белән концертны оештыручыларга карата административ хокук бозу буенча эш кузгатылган. Татарстанда QR-кодлар кертелү белән күп функцияле үзәкләргә мөрәҗәгатьләр кисәк кенә арткан. Алар нигездә дәүләт хезмәтләре порталында гражданнарның шәхси сәхифәләрен булдыру яисә рослауга карый. Бу QR-кодны алу өчен кирәк. Өлкәннәргә аларны кәгазьдә бастырып та бирәләр. 11 октябрьгә кадәр күп функцияле үзәккә көненә 1300 кеше килә торган булса, хәзер 8500. Республиканың күп функцияле үзәкләре директоры Ленара Музафарова белдергәнчә, алар ял һәм бәйрәм көннәрендә дә эшләячәк. 28 октябрьдән Казанның Ямашев урамындагы 82нче йортта урнашкан үзәк эшен туктатачак. Монда әзер документларны гына бирәчәкләр. Яңасы 1 ноябрьдә Чистай урамындагы 5нче йортта ачыла. Ямашев 82, там... Ямашев урамындагы күп функцияле үзәктә көтүп тору залы 80 квадрат метр гына иде. Килүчеләр бик күп, 300-400 кеше җыела. Шуңа күрә бу райондагы күп функцияле үзәкне зурайтырга булдык. 2021 елгы навигация тәмамланды. Ни өчен гадәттәгедән алданрак яптылар. Елгаларның суы соегу моңа йогынты ясыймы? Бу хакта Реальное время интернет газетасында укый аласыз. Казанның Курашов урамындагы 32нче йорт халкы 3 ай түбәсез яшәргә мәҗбүр. Капиталь ремонт ясаучылар җәен аны сүтеп аткан. Сентябрьдә яңасын ябарга тиеш булганнар. Аның урынына бер кат юка пленка каплаганнар. Узган атнадагы карлы яңгырларга ул чыдамаган фатирларына су үтә. Бу йортта яшәүчеләр ярдәм сорап төрле оешмаларга да мөрәҗәгать иткән. Яңа түбә кайчан ябылыр? Бу сорауга җавапны Чулпан Касыймов эзләде. Шлюстре вода текла. Ламинат весь разбух. Это кошмар, что был. Беренче карны күз яшьләре белән каршы алдык ди Курашов урамындагы 32нче йортта яшәүчеләр. Карлы яңгыр сулары иске каттагы фатирларга һәм подъездга үтә. Беренче карлар яңгырлар башлангач, моннан акты.
Бірінші этажға қатылы вақытта біздің әбейлер өзлері жейділер, жештірділер, барысында сіртіп жүрділер. Диана Бабаева 6-нчы катта яши. Хәзер яңгыр яуган сайын куркып торабыз ди. Август айында башланды. Башта әйбәт эшләделәр. Аннары каядыр киттеләр. Менә уже сентябрь, октябрь эшләр бармый. Яңгырлар, карлар ява, су баса. Бу иске каттагы фатирларның берсе күргәнебезчә су түшәмнән аккан. Шилекләп җырга туры килде ди хуҗабикә. Тагын шундый хәл кабатланмасын өчен бар җиргә дә пакет җәелгән, түшәмнән яктырткычлар алынган. Хәзер алар утсыз утырырга мәҗбүр. Подрядчы оешма түбәне сентябрь айында ябып бетергә тиеш була. Бу турыда махсус игълан ителгән. Инде октябрь ае тәмамланып килә, ләкин эшләрнең яртысы гына башкарылган. Подрядчик, который не владеет ни техникой, ни стройматериалами. Подрядчы оешма безгә е техникабыз, е төзү материалларыбыз, е исә кран, эшчеләр юк дип җавап бирә. Ремонт ясаучы хезмәткәрләр исә безгә акча түләмиләр ди. Нинди җавапсыз оешма ясыйсың безгә капиталь цикләндерүне? Они говорили то, что идет дождь. Олар безгә яңгыр яуганда эшли алмыйбыз дип җавап бирде. Хәзер ул еш явачак, аннары кар башлана. Курашов урамындагы әлеге йорт 2021 елны капиталь цикләндерү программасына кертелгән. Собственникам данной квартиры подрядная организация возместит причиненный ущерб. Түбәгә җәелгән пленка узган атада булган явым төшемнәргә чыдамый. Шуңа кайбер йортларга һәм подъездга су ага. Подрядчы оешма китерелгән зыянны каплаячак. Безнең төшерү төркеме килгәнгәме түбәдә 2 эшченең чүкеш каккан тавышы ишетелә башлады. Аны әлегә пленка белән каплыйлар. Олга таба җылтаслары һәм калай җәяселәре бар. Икенче башындагы шифр бөтенләй сүтелмәгән килеш тора. Әлеге йортта яшәүчеләр чакыруы буенча Берега Вахитов районы прокуратурасы, Технадзор, Казанның трак инспекциясе һәм трак коммуналь хуҗалыгы фонды вәкилләре килде. Подрядчы оешма җитәкчесе алар каршында хисап тотты. Сейчас какой процент выполнения какие виды работ сейчас на данный момент? 60%. В данный момент идет настил, профнастил. Подрядчы оешма цикләндерүне тизләтү өчен эшчеләр санын арттырырга вәгъдә итте. Барлык эшләрне дә 1 ноябрьгә тәмамларга ышандыра. В связи с поступившим обращением Курашов урамындагы 32-нче йортта цикләндерү эшләре вакытында башкарылмау сәбәпле тикшерү уздырабыз. Хокук бузучылар ачыкланса, тиешле чара күреләчәк. Әлегә бу йортта яшәүчеләргә подрядчы оешманың сүзләренә тагын бер кат ышанырга гына кала. Чулпан Касымова, Алмаз Ятдинов, Яңа Гасыр каналы. Казанда сугба этләр кешеләргә ешрак ташлана башлаган. Иң күп мөрәҗәгатьләр Казанның Мәскәү, Яңа Савин районнарыннан, Салават күпре микрорайоннарыннан килә. Ветеринар хезмәтләр аеруча усал этләрне тотып алып китә һәм аларны башка иреккә җибәрми. Республиканың кайсы шәһәрләрендә зур приютлар төзергә уйлыйлар соң. Моның өчен бюджетка яңа елда акча салынганмы? Руслан Хөснетдинов шул хакта. Килеп чыкты әнкә эт. Бу Казанның Солдат урамындагы 3нче йорт кичәмендә Илнур Хәммәдиевның каршына бер юлы 2 эт килеп чыга. Аздан гына ташланмыйча калалар. Мине бер 50 метр кудылар алар. Әнкә эте кичрәк, ата эт инде зур. Инде алабай гашаган зур эт. Соңрак Илнур Хәммәдиевка ташланган этләрнең койманың икенче ягында урнашкан оешма тирәсендә яшәүе ачыклана. Ләкин күрше офиста эттергән тавыш та ишеткәнебез юк диләр. Видите, вон блюдце там с водой, кто-то кормит здесь. Это за забором. Это уже не ваше. Нет. Күрше йортта яшәүче Наталья Сергеева да сукбай этләрдән зарлана. Женщину же у нас покусали это с 9 этажа. Когда? Неделю назад. Бу өтөйрен Мәскәү базары янәшәсендә төшереп алганнар. Аларны сатучылар ашата, шуңа кире әйләнеп кайта диләр. Алар төркемле җыелып, набегами шулай итеп килеп, шулай итеп итәләр. Ну, постоянно монда түгел. Монда менә детский садик. Опасно, аның аркылы җириләр барында. Яз башында Рөстәм Миннеханов республикада сукба этләр мәсьәләсен чишүне таләп иткән иде. Президент районнарга акча табарга, приютлар булдырырга һәм халыкның иминлеген тулысынча тәэмин итәргә кушты. Персональная ответственность руководителей районов, городов. Наведите порядок. Все, что необходимо, значит, на уровне правительства мы готовы подключиться. Хәзер Татарстан шәһәрләрендә зур приютлар төзү буенча фикер алышалар. Әлмәт шәһәре, Түбән Кама, Хәмәтрә кирәк безнең Ярчаллы шәһәрләрендә буларга менә шушындый фикер бара. Әле алар бюджетта каралмаган бу мәсьәләләргә акча. Казан шәһәрендәге сыман калган шәһәрләргә дә, муниципаль берәмлекләргә дә булган мөмкинлекләрдән файдаланырга кирәк. Дәүләт думасына мөрәҗәгать белән чыктык. Бу мөрәҗәгатьләрнең анда 5 пункт
Шунан иң кирәклесе дип әйтәм мин, безгә вакытлыча була торган биналарда файдаланып, менә шушы приютларны безгә 5 ел вакыт бирергә кирәк. Бу Казанның Тынычлык бистәсендәге приют, анда 600-дән артык эт бар. Быел приютны зурайтырга булалар. Элек ул 1200 эткә исәпләнгән булса, хәзер 2000 этне сыйдыра алачак. Тагын 350-гә эт баласына ителә инде, кичкенә 4 айлыкларына. И кыш көне инде без яңа корпуска кереп, безнең корпуслар хәзер, аларында анда хәзер косметик полностью ремонт итеп, кафельләр белән итеп, тагын 1000-гә. Федераль закон буенча сукбай этләрне атырга ярамый. Республикада кешеләргә эт ташлану очраклары елдан-ел арта. Узган ел гына 10,000-гә якын кешене эт тешләгән. Шунлыктан хәзер агрессивлары читлек эшеннән бөтенләй иреккә чыгарылмый. Бу кешеләргә куркыныч янамасын өчен эшләнелә. Бу елны без үзебезгә решение киңәшеп инде решение принимать иттек. Зур этләрне, агрессив этләрне, зур этләрне берсенә чыгармыйбыз. Хуҗасыз этләрне контрольдә тоту өчен 2022 елга Татарстан бюджетыннан 68 миллион сум акча бүлеп бирергә җыеналар. Бу этләрне тоту, дәвалау, вакцинацияләү һәм стерильләштерү өчен тотыла. Руслан Судинов, Алмаз Зияддинов, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Бүген Рөстәм Миннеханов эш сәфәре белән Мәскәүдә иде. Ул Туполев җәмгыятендә җитештерү цехлары хәзерге вакытта яңартыла торган корпуслар белән танышты. Рөстәм Миннехановка макетлар ясау хакында сөйлиләр. Җәмгыятьнең идарә директоры Вадим Королев эшчәнлекләре белән таныштыра. Исегезгә төшерәбез, сентябрь аеннан Туполев җәмгыятенең директорлар советын Рөстәм Миннеханов җитәкли. Президент предприятиенең музеенда да булды. Мактаулы кунаклар китабында теләкләр язып калдырды. Аның катнашында Россиянең стратегик авиациясенә нигез салучы Михаил Шидловскийга истәлек токтасы да ачылды. Ну давайте. 3, 2, 1. Рөстәм Миннеханов Татарстан президенты аппараты җитәкчесе Әзгат Сәфәровны дуслык ордены белән бүләкләде. Дәрәҗәле бүләк Әзгат Әхмәтуллына республиканың социаль-икътисади мөмкинлеген, милләтара тынычлык һәм татулыкны ныгытуга, мәдәни-рухи мирасны саклауга зур өлеш керткәне өчен бирелә. Татарстан өчен ислам дөньясы илләре белән хезмәттәшлек итү зур дәрәҗә. Бүген Татарстан Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәшин Россия ислам дөньясы хезмәттәшлекнең парламент ясыллыгы дигән видеоконференциядә шулай дип белдерде. Исегезгә төшерәбез, Рөстәм Миннеханов Владимир Путин кушуы буенча стратегик караш төркемен җитәкли. Инде нәтиҗәсе дә бар. Үзара сәүдә күләме арта, чит ил инвестицияләре кертелә һәм социаль-мәдәни элемтәләр дә ныгый. Россиянең ислам хезмәттәшлеге оешмасы каршындагы даими вәкил Рамазан Абдулатипов республика тәҗрибәсенә аерым тукталды. Ул Татарстан президенты Рөстәм Миннехановка, дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиевкә һәм Фәрит Мөхәммәшингә рәхмәтен белдерде. Татарстан Дәүләт Советының элеккеге депутаты Татьяна Ларионова урынына парламентка кем киләчәге билгеле булды. Бүген моны Бердәм Россия партиясенең төбәк сәяси советы президиумы утырышында хәл иттеләр. Исегезгә төшерәбез, Татьяна Ларионова сентябрьдә Дума депутаты итеп сайланды. Хәзер Дәүләт Советында аны Динар Барыев алыштырачак. Барыев җәмәгатьчелеккә яшь гвардия хәрәкәтенең Татарстан бүлеге җитәкчесе буларак билгеле. Аңа 31 яшь, белеме буенча юрист. Якын арада аның кандидатурасын республика үзәк сайлау комиссиясе тиеш. Утырышта шулай ук Татарстаннан сайланган Дума депутатларын республика округлары буенча бүлделәр. Алар беренче көннән эшли башлагач, үзенең сайлаучыларын югалтмасыннар, алар белән элемтәдә торып, аларның моңзарларын тыңлап, һәм халык программасына кергән аларның мөрәҗәгатьләрен бүгенге көннән үти башларга. Татарстан Россиянең халык санын алуда актив булган 10 төбәге арасына керде. Бүген әлеге вакыйганың 12нче көне исегезгә төшерәбез. Җан исәптә 3 төрле юл белән катнашырга мөмкин. Халык санын алучының өйгә килгәнен көтәсе, стационар участокка үзең барасы, я дәүләт хезмәтләре порталында анкета тутырасы. Татарстаннан читтә Россиянең башка төбәкләрендә 3 миллионнан артык милләттәшебез яши. Алар да халык санын алуда актив катнаша. Оренбург өлкәсендә 152 меңләп татар яши. Милләттәшләребез мондагы халыкның 7% тәшкил итә. Бу көннәрдә өлкәдәге иң зур татар авылы Татар Каргалысында да халык санын алалар. 15 минут анкета тутыру киләчәгебезне хәл итә милләттәшләребез һәм җан исәптә теләп катнаша. Безнең телебезне
күчәйтеп ибәрер өчен татарлар азаймаган, татар телләре мәктәпләрдә күбрәк кирсен дип, ана шуның өчен агайны кирәктер дип уйлыйм, ана шу опросны. Алсу Янбулатова халык санын алучы булып беренче тапкыр эшли. Аңа җан исәп барышында 180 йорт ишеген шакырга туры киләчәк. Без татар каргалысында 11 кеше эшлибез, 9 переписчик һәм 2 контролер. Халык көтеп тора, кергән саен елмаеп каршы алалар. Инде кем төштә переписывать итә, кем игә хәтлем кертә. Милләтегез буенча кем була ул? Мен үземне татар дип саныйм, ирем дә үзем татар дип. Авыл җирлеге хакимияте бинасында исә стационар участок эшли. Теләге булганнар җан исәптә бирегә килеп катнаша ала. Томск өлкәсенең Абытай авылында яшәүчеләргә дә бу көннәрдә халык санын алучы килде. Әминовлар инде 50 ел бергә яшиләр, үзләрен татар дип яздырганнар. Барысы да беләләр татарча, кызым да, киявым да, малаем да, барысы да. Мне многом тоже алдан урысча сөйләшә. Хәзер инде татарча да сөйләшә башлады инде. Халык санын алучы Людмила Хабарова милләттәшләребезнең бердәмлеген һәм бу эшкә җаваплы карауларын тойган. Ой, мне очень нравится. Татарларның зур горурлык белән мин татар дип әйтүе шундый сыкландыра, елмаеп, ачык йөз белән каршы алалар. По национальности татары. Удмуртиядәге милләттәшләребез дә җан исәптә актив катнаша. Халык санын алучы Әлфирә Дәүләтова 50дән артык өйдә булырга өлгергән инде. Барсы да без татар, национальность татар, без татарлар горурлабыз, балаларыбыз татар, барсында татар дип яздыралар. Урамда халык санын алучының йөрүен күреп, күпләр үзләре үк мине дә исәпкә алыгыз әле дип киләләр икән. Татар булгач татарбыз инде, татар иттереп яздырабыз. Исегезгә төшерәбез, халык санын алу 14 ноябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Димәк, үзеңне исәпкә алдырырга вакыт бар әле. Илгиз Шәкүров, Яңа Гасыр каналы. Татар милләте үсештә булсын дип яшәгән кеше халык санын алуга да үз өлешен кертергә тиеш. Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Айдар Файзрахманов шундый фикерен җиткерде. Милләттәшләребез кайда гына яшәсә дә үз тамырларын онытмасын иде ди танылган җырчы. Минем репертуарында Кырым татарлар җыры бар, минем репертуарында мишәрләр бар, типтәрләр бар, Кытайда яшәүче, Монголиядә яшәүче татарлар. Әмма дә ләкин без бетербез бик матур итеп язылып куйла торган татар дигән милләтнең вәкилләре. Без Мин татар дигән сәхифәдә халкыбызның күренекле галимнәре, музыкантлары, язучылары белән таныштыруны дәвам итәбез. Бүген сүз дөньяга танылган мәгърифәтчеләребезнең кайберләре турында. Шихабетдин Мәрҗани, танылган татар мәгърифәтчесе, тарихчы, дин әһле, этнограф, ул 1818 елда Орша районында туган. Беренче Казан мәчете имамы үз халкының тарихын беренчеләрдән булып өйрәнә. Мәрҗанинең "Кем соң син, татар булмасаң" дигән гыйбарәсе бар. Татар халкының үсеш юнәлешен билгеләүдә аның роле зур. Республикада мәгърифәтче исеме Фәннәр академиясенең тарих институтына, Казан, Алабуга, Әлмәт урамнары, Нәшрият йортына бирелде. Кабан күле янындагы мәчет Шихабетдин Мәрҗани исеме белән атала. Шунда ук бөек татар мәгърифәтчесенә бюст куелган. Галимҗан Баруди, галим, педагог, дин әһле, 1857 елда Биектау районында туган, Казанның Ак мәчете имамы була. Әтисе хөрмәтенә Мөхәммәдия мәдрәсәсенә нигез сала. Бүген дә укый йорты әйдәп баручы мөселман мәгариф учрежденияләренең берсе. Баруди кулланган укыту алымнарына хәзердә ихтыяҗ бар. Ул дин вә әхлак журналын җитәкли. 1927 елда ТССРга 4000 китаптан торган китапханәсен бүләк итә. Бүген Казан урамнарының берсенә Галимҗан Баруди исеме бирелгән. Исмаил Гаспринский, мәгърифәтче, язучы, сәясәтче, 1851 елда Кырымның Бакчасарай районында туган. Сорбоннада белем алып, туган ягына әйләнеп кайткач, шәһәр думасы депутаты итеп сайлана. Соңрак Тәрҗемән газетасының баш мөхәррире була. Аны Кырым, Санкт-Петербург, Казан, Сибир, Төркия, Болгар, Иран, Франция, хәтта Америкада да укыйлар. Ул Россиядә бердән-бер төрки телле даими газета була. Гаспринский беренче бөтен Россия мөселман съездын оештыручыларының берсе, аның исеме җәдидизм, заманча укыту алымнары белән дә бәйле. Ул милли мәктәпләр өчен уку әсбапларын нәшер итүче. Казанда Иске татар бистәсендә мәгърифәтче исемендәге урам бар. Алия Хәйретдинова, Яңа Гасыр каналы. Китап радиосы оештырган матурлыкны күрер өчен улы юлга чыгабыз дип аталган автойөреше дәвам итә. Исегезгә төшерәбез. Радио хезмәткәрләре Мингазов кавер төркеме җырчылары белән бергә Татарстан һәм Башкортстан буйлап сәяхәткә чыкты. Һәр торак пунктта кичкенә концерт оештыралар. Максатлары иҗат аша татар-башкорт дуслыгын ныгыту.
Казан-Мамандыш маршрутын узып, Йорчалы шәһәренә килеп төшкән чак бу китап радиосы хезмәткәрләре Татарның бөек шагыйре Абдулла Тукай һәйкәле янында тамашачыларга концерт куйды. Шигырьләр сөйләделәр. Бу тормышны төшенеп бетмим һич кенә мин. Җир өстендә бер үсемлек кичкенә мин. Кар да ява башлады, ләкин бу китап радиосын яратып тыңлаучылар өчен сәбәп булмады. Барысы да Чаллыдагы Тукай һәйкәле янына китап радиосының Казан, Уфа, Казан автошабышында катнашырга җыелды. Мингазов кавер төркеменнән концерт, һәркемгә таныш хитлар, автомарафон шулай дәвам итә. Һәрбер шәһәрдә үзенчәлекле программа, каршы алучылар да кимен куймый. Менә Минзәләдә мәсәлән китап радиосы вәкилләрен Екатерина Патшабеккә каршы ала. Минзәлә дәүләт татар драма театры артистлары шундый тамаша күрсәтеп шәһәр тарихын сөйли. Минзәләгә шәһәр статусы бирелә. Кая гына барсам да мин Актанышка илтә юлларым. Актаныштагы сәяхәт Татарстанның беренче президенты Минтимер Шәймиев бюсты яныннан башлана. Аның туган ягы Әнәк авылында урнашкан музей йортта да булдылар. Әти-әнисенең фотолары, киемнәре, тормыш көнкүреш әйберләре белән танышалар. Кичен Татарның моңлы сандугачы Әлфия Авзалова һәйкәле янында концерт куйдылар. Безнең максатыбыз бер инде ул Башкортстан белән Татарстан арасында дуслык күперен урнаштырылган булса, ныгыту дип әйтик. Бу Агыйделне паромда кичкән мизгелләр. Мингазов төркеме солисты халык яраткан моңлану җырын башкарды. Шулай итеп егет-кызлар Татарстан белән Башкортстан чиген уза. Әлеге мизгелләрдә без 4 илле шәһәренә килеп барабыз. Узын җырлы моңлы сәфәрдән соң ниһаять иҗат төркеме бүген иртән Башкортстанга килеп җитте. 4 илле Чакмагыш районнарын йөреп чыгалар, тамашачы белән очрашып аралашалар. Уфада Китап милли радиосы Нур театры каршында концерт куя. Китап радиосы оештырган автомарафон әле моның белән генә тәмамланмый. Егет-кызлар милли моңнарны Башкортстанның Шишмә, Бүздәк якларында һәм Октябрьский шәһәрендә яңгыратмакчы, ә Казанга кайтыр юлда Әлмәткә дә кирип чыгарга планлаштыралар. Айгөл Бәдретдинова, Яңа гасыр каналы. Бүгенге менә шулар иде. Сәламәт булыгыз. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышым. Киләсе тәүлектә явым-төшемсез һава торышы саклана. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта бөгелмә баулы азнакайда аязучан болытлы көн 4 градус җылы. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама, Ярчалы, Алабугада сүрән көн температура 6 градус. Төньяктан Актаныш, Әгерҗе, Менделеевскида явым-төшемнәр көтелми, җылылык 5 градус. Төньяк көнбатыштан Арча, Кукмара, Балтачта алмашынучан болытлы, температура 6 градус җылы. Көньяк көнбатышта Болгарбай, Чүпрәлдә болытлы 7 градус. Чистай, Нурлатмада, Ширмешәндә явым-төшемсез 6 градус җылы. Алдагы көннәрдә циклон йогынтысында явым-төшемнәр көтелә. Сезнең өчен яңа бер мәгълүмат. Үрмәвек яфрагының сыгымтасы белән ясалган Гиделикс тамчылары һәм сыйкчасы ютәлдән бөтен гаиләне дәвалый. Гиделикс ютәлне җиңеләйтә, буыннар киеренкелеген бетерә, яңа туган сабыйларга да бирергә ярый. Составында спирт белән шикәр юк. Кем бездә барлык лайкларны җыячак, ә безне ютәл шитләтеп үтә. Натураль хәтфә яфраклар кушылган Гиделикс препаратын сабыйларга да кабул итәргә ярый. Гиделикс дәвалый, ютәл башка янамый. Мәркәзебез Казанда аязучан болытлы һава, явым-төшемнәр көтелми, көндез 6-8 градус җылы, җил төньяк көнбатыштан уртача тизлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 754 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 68%. Җирнең магнит кыры тыныч. Һава торышы турында әлегә менә шулар иде. Безнең каналда калыгыз.